Әйдә онлайн тәкъдим итә. Йөзек кашы. Өзек. Фатих Хөсни. Кыш узып, яз җиткәч, сабан чәчүләре беткәч, борынгы гадәт буенча җыеннар, сабан туйлары башланып китә. Хәер, Осман белән без әллә кайчан ук сөйләшеп куйдык инде. Җыеннар башланса, ат игертергә барабыз. Көтә торгач, җитте тагын. Әти, ат игертергә барасы булма дип, алдан ук колак итемне ашап куйган иде дә, әти мине оныткан, мин әтине. Теләсә ни булсын, быел теләгемә ирештем. Рәхәт тә соң инде ат өстендә килү. Бөтен халыкның күзе синдә. Атның кайнар ялы синең битеңә сирпелә. Алда, биек кылга башында, берсеннән-берсе матур булып сөлгеләр күренә. Кайдадыр кычкыралар: "Каула, Айдар, каула!" Йөри торгач, без Мамалай җыенына ук барып чыктык. Османның анасы белән бер туган апасына кереп, бераз сыра эчтек. Эчкәч, кәеф килеп китте. Аякны тыеп торып булмый. Кәҗә бәрәне кебек гел сикерәсем генә килә. Юкка мин Кәҗә Шәяхмәт малае түгел, күрәсең. Шулай йөри торгач, онытылып кала язганмын, ат җибәрер вакыт җиткән икән. Тизрәк мәйданга халык арасына йөгердем. Осман инде бер атка менеп тә алган. Кылагына яулык бәйләгән, ал күлмәген балкытып, атның аякларын кыздырып йөргән була. Ә күзләре халыкта. Янәсе күрәләр моны. Яратмыйм шулай булганып йөрүне. Йөреп беренче килсәң, тагын бер хәл. Иң яхшысы егетлекне кинәт күрсәтү, кеше көтмәгәндә күрсәтү. Кая, минем атны кем алып бара дигән бер тавыш ишетеп калдым. Икеләнеп торулар бөтенесе кыелды да төште. "Бир абый, үзем", дип кычкырдым. 2 минуттан мин инде ат өстендә идем. Атның аякларын кыздырып тормадым. Хуҗасы үзе дә таякны тиз сындырырга ярата торган кеше икән. Аты болай җиңел күренә. Тояклары да түгәрәк. Борын тишекләре дә парлы, бәлки нәрсә булса да чыгар. Киттек. Барыбыз җидәү. Госман, мин, калганнары ят малайлар. Атлар барысы да күрер күзгә ягымлы маллар. Уйнаклап кына баралар. Осман тегеләр белән сөйләшеп бераз бара да, аннары арткарак калып, атын минеке белән тигезли. Сер итеп кенә әйткән төсле, авыз эченнән генә пышылдый: "Монда малай рәт чыгара алмабыз ахрысы без. Барысы да шымарган таш кебек күренә", ди. "Күренер әле, барып карыйк", дим мин. Сүзне юри кыска тотам. Барып җиттек. Тезелдек. Башта 1-2 чакрым җирне барыбыз да тигез килдек дип әйтерлек. Бу араны атлар җиргә түгел, хәйләгә басып килделәр. Бер-беребезнең чамасын тарттык. Йомшак якларны капшадык. Осман ничаклы тырышса да, артык сикерә алмаячак. Ул бездән бер җир буе дип әйтерлек алда бара, тик шулай да мине ул түгел, арттан уйнаклап килүче теге кашка байтал шикләндерә. Үз атымның чамасы үземдә. Камчы тидерергә ашыкмыйм. Бар нәрсәнең дә вакыты була бит. Хәйлә бетте. Безнең аяк астында хәзер җир. Җитмәсә әле тагын нинди җир? Я күтәрә ул, я башыңны яра. Мин 2 бармагымны тешемә кысып сызгырып җибәрдем һәм беренче мәртәбә атыма камчы селтәдем. Уен түгел икәнлекне ат та сизенде булса кирәк. Кинәт сикереп алды. Бер-ике генә сикердем дә Османның артына килеп бастым. Тагын бер селтәнсәм, мин аны артка калдырачак идем. Османга бу ошамады. Атына шәп кенә пар истәмәкче булып селтәнде дә, минем атның алга сузылып бара торган борынына сукты. Күземә кинәт кан бәрелде. Күрә дә уйлый да алмадым. Ачу белән ярсып, Османның битенә камчым белән селтәп җибәрдем. Ул шайкалды, ат өстеннән очып төшеп калды. Сөлгегә килеп җитәргә ярты чакрым чамасы җир калганда, без икебез дә бер тизлектә бара идек. Мәйдандагы халыкның умарта кырты төсле гөжләве ишетелә башлады. Кемдер ярсулы тавыш белән "Каула, Айдар!" дип кычкырып җибәрде. Кауларга кирәк икәнен мин үзем дә бик яхшы белә идем.
Шулай да ул ярсулы тавыш ярап куйды, тартып алган төсле булды. Мин тешләремне кысып селтәнеп җибәрдем. Нидер аугандай булды, бөҗәр күк малай артка шуды, сөлгегә ярты җир буе калды дигәндә, минем атым кашка байталның алдына сикереп чыкты. Күзләремә яшь килде. Үзем өчен түгел, кашка байтал өчен. Әйтерсең лә әллә ни эшләгән, мине рәхмәт белән кыйндыралар гына. Аннар инде кыры рәхмәттән юеш эше балга күчәбез. Атның хуҗасы Исмәгыйль абзый дигән кеше мине үзләренә кунак калып килде. Бай гына кешеләр икән. Өйләре калай түбәле, капкалары буяулы, идәннәре дә буяулы. Исмәгыйль абзый үзе гаҗәп дәртле кеше. Мине җырлый-җырлый эшерә. Иреннәре әллә ничек, миңа таныш төслерәк селкенә. Кайда гына күрдем соң мин бу кешене? Хәтерләп карыйм, юк, берни дә искә төшми. Ашагач эчкәч, мин инде кайтып китмәкче булып ишеккә карый башладым. Кергән ишектән вакытында чыгып китә белергә дә кирәк. Тик Исмәгыйль абый минем сүзне ишетергә дә теләмәде. Бүген бездә кунарсың, иртәгә теләсәң кая бар ди. Ишек алдына чыгып киттем. Матур гына бакчалары бар икән. Алма, шымырт, миләш, карлыган, чия. Аптырап тик торам. Китәр идем, баллары бик әйбәт. Аннары тагын кызлар уйнаган җиргә дә барасы килә. Китмәс идем, мин аларга кем? Төптән чыгып үскән бер карлыган агачы дерелдәп куйды. Башта мин аны кыш дип торам. Кул икән. Кызлар кулы булырга кирәк. Йөрәгем шулай ди. Мин сиңа бер вакытны алма белән бергән идем, исеңдәме? Ди ул, вак кына тешләрен күрсәтеп көлә. Сез безнең авылга алма сатарга килгән идегез, дим мин. Ул арада баскыч төбеннән "Василә, син кайда? Өйгә кер" дигән тавыш ишетелә. Шулай итеп шул кыш дигәнем Василә булып чыкты. Әйбәт, бик әйбәт. Василә бераздан пышылдаган тавыш белән "Син китмә, кун бездә, кун" дип кыска гына әйтеп куйды. Василә дигәнем минем төшемә кереп йөдәтеп бетергән алма сатучы кызы икән. Өйгә кердем дә Исмәгыйль абзыйны күреп әйттем. Бүген кунам инде мин сездә, Исмәгыйль абзый, дидем.